Исәнмесез, хөрмәтле райондашлар. Быел районыбызга 90 ел тулуга багышлап, шәһәрдә һәм районда бик күп чаралар үткәрелә. Матбугат, радио, телевидение районның үткәне һәм бүгенгесе аның данлыклы шәхесләр белән даими таныштырып тора. Мин дә сезне үзебезнең Туйка авылы тарихы, аның үткәне, бүгенгесе һәм күренекле кешеләр белән таныштырып үтәргә телим. Безнең Туйка авылы Азнакай шәһәреннән көньякта 5 километр ераклыкта Стәрле елгасы буенда урнашкан. 1741 елларда Казан язы Әгерҗе дигән авылдан хәзерге Әгерҗе районы көньягы Удмуртия белән чиктәш Габдулла дигән кеше ике малайы Туйка һәм Ахмар белән безнең якка килеп урнаша. Алар бу урынны сулары, таулары, җирләре уңайлы булган өчен сайлаганнар. Габдулла карт биләп алган җирләрен малайы Туйка исеменә яздыра. Бу язулар Самара губернасында законлаштырылган. Авыл вновь поселенная деревня Тойкина Стерли тоже дип теркәлә. Сословие буенча авыл кешеләре ясаклы татарлар. Авыл халкының төп шөгыле игенчелек һәм терлекчелек була. Моннан тыш умартачылык, сәүдәгәрлек, агач эше, балта осталары, тәгәрмәс ясау һәм башка һөнәрләр белән шөгыльләнәләр. Минзәлә ягында кешеләрне армияга азат торучы генерал 1752 елларда Бөгелмәгә күчеп, шунда эшли башлый. Ул хәрби эшләр буенча олау йортыны Туйка авылына йөкли. Туйка Абдуловка сотник дәрәҗәсе бирелә. Туйка Абдулов 1758 елда 46 яшында вафат булган. Туйка Абдуловның Яһүдә 11 яшь, Кытчы 10 яшь һәм Ярмөхәммәд 8 яшь исемле уллары кала. Авылга нигез салучыларның берсе һәм дәрәҗәле кеше булгандыктан, авыл Туйка исеме белән атала башлый. Элекке атамадан Стәрле елга исем булып кала. 18 гасыр ахырына Туйка уртача зурлыктагы авыллардан санала. Анда 41 хуҗалыкта 118 ир-ат һәм 102 хатын-кыз яши. 19 гасыр ахырына Азнакай волостына Азнакай, Әсәй, Уразай, Балташ, Әгерҗе, Туйка, Сәпәй, Холмовка һәм Шкапская авыллары керә. Гасыр ахырына Туйкада 154 хуҗалыкта 429 ир-ат, 393 хатын-кыз исәпләнә. Авылда мәчет, мәктәп һәм 2 су тегермәне бар. 1920 елга кадәр авыл Самара губернасы Бөгелмә уезының Азнакай волостына керә. 20 елда Татарстан АССРның Бөгелмә кантонында. 1930 елның 10 августыннан Тамытык, 1931 елның 20 октябрьннән Азнакай районы составында. Туйкадан Равил Тахавутдинов 10 ел буе 1907 елдан 1917 елга кадәр волост старшинасы булып тора. Старшина халык исеменнән сайлап куела торган була. Революциядән соң волост председателе булып шулай ук Туйкадан Фәттах Сираҗетдин улы Фәхретдинов эшли. 1919 елда Туйкада авыл советы оеша. Беренче председателе Фәттахов Сираҗетдин була. Ул 1929 елга кадәр эшли. 1929-33 елларда Фәхретдинов Садретдин, 1933-36 елларда Латифуллин Шәмсулла, 1936-44 елларда Әхмәт Шин Дәүләтша, 1944-51 елларда Нуриев Гараф, 1951-55 елларда Хәсән Шин Зиннур, 1955-60 елларда Гыйззәтов Карый авыл совет председательләр булалар. 1960 елда авыл советы Балташка кушыла. Председателе Галиев Мөхтәсим була. Галиев Тәлгат, Вәлиева Тәслимә, Хәмидуллина Салиха, Кадимова Тәслимә, Абдуллин Мирфаяз, Зайдуллин Мирфаяз, Мөхәрләм Фәүзәт, Солтангиров Насих, Гарипов Атлас, Шәрифуллин Фәрит, Мустакимов Миргали авыл советы председателе булалар. 2000 елда Туйкада авыл советы оеша. 2000-2005 елларда Хәйретдинов Илмир, 2005-2015 елларда Галиев Таһир, 2015 елның 18 сентябрьнән Закирова Регина Рамил кызы авыл советы председателе булып эшли. Бу елларда авылларда халыкның яшәү шартларын яхшырту буенча бик күп эшләр эшләнә.
Менә шушы эшләрдән авылларны газлаштыруына да ул авыл халкы өчен бик зур ярдәм һәм бик зур эш булып тора. Ниһаять, 2019 елда Туйка авылында инде 60 елга якын хезмәт иткән, инде селтәрләнеп беткән су линиясе яңага алыштырылды. Авылны сулы итүдә зур ярдәм күрсәткән район башлыгы Шәйдуллин Марсель Зөфәр улына, Ханнанов Рәмис Рәис улына, район советы депутаты Җиһангеров Әнвәр Ансар улына зур рәхмәт. Чөнки хәзер инде без яңа су линиясеннән файдаланабыз, селтәрләнеп беткән су линиясеннән түгел. 1928 елда авылда комсомол оешмасы, 1932 елда партия шәйке төзелә. Авыл үзенең мәгърифәтле булуы белән дә данлыклы. 1905 елга кадәр авылда мәдрәсә булмаса да, Хәйретдин Сәйфетдинов көз 2 ай, кыш 3 ай, яз 1 ай балалар укыту белән шөгыльләнә. 1905 елда Тәхәви картның 6 почмаклы йортын мәктәп итеп салып, биредә дин буенча һәм әкренләп яңача укыту, хәреф өйрәтү башлана. Бу мәктәптә 1915 елга кадәр укыталар. Инде 1915 елда 8 почмаклы яңа мәктәп салына. Монда беренче булып Бәйрәкәдән Вахитов Габбас хәлфә килеп укыта башлый. 1918 елларда Бәйрәкәдән Абдуллин Нигъмәт укыта башлый. 1924 елларда Туйкадан Кәримов Мөҗәй, Азнакайдан Гыйлманова Галимә, Балтачтан Хәкимов Хаҗи укыта. 1926-1927 елларда Таш мәктәп салына башлый. Һәм ул 29-30 уку елына укыта башларга әзер була. 1934 елда мәктәп 7 еллыкка, 1962 уку елында 8 еллыкка, 1986 елдан 10 еллыкка әйләнә. 1934-35 елларда мәктәпнең беренче директоры Ләйс Камилов була. 1935-50 елларда Заһира Гәрәева, 1951-52 елларда Мәрди Нугайбиков, 1952-1980 елларда Илтизар Шәгали улы Арсланов мәктәп директорлары булалар. Мәктәп районда алдынгылардан санала, коллектив көчле була. Илтизар Шәгали улы, аның тормыш иптәше Рафика Мөҗәһид кызы, Мирфаяз Мутыйгулла улы Абдуллин, Роза Яковлевна Фәсхиева, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы дигән исемгә лаек булалар. Җир турында декрет чыккач, 1920 елда Шөгір районының Сугышлы авылыннан берничә гаилә Туйка авылыннан 2,5 чакрым җыраклыкта тау битенә килеп утырып, Сугышлы авылына нигез салалар. Алар игенчелек, терлекчелек, кошчылык белән шөгыльләнәләр. 1921 елга ачлыкта хатыны вафат булгач, Гафиятулла абзый улы Газинурны ияртеп, шушы авылга килеп урнаша. Һәм алар якын тирә авылларда көтү-көтүп көн күрәләр. 1930 елда Сугышлы авылы тарала. Күпчелек гаиләләр Бүгелмә районында яңа төзелеп килүче Сугышлы авылына, калганнары якын тирә авылларга күченә. Шулай итеп, булачак легендар Советлар Союзы гәрәе Газинур Гафиятуллин Туйка авылы җирлегендәге Сугышлы авылында 8 елдан артык яши. Бүгенге көндә Сугышлы авылы урынында 20 йорт урыны зыяраты билгеле. Әбелхәйр бабай исеме белән йөргән Әбелхәйр чишмәсе хәзер инде Сугышлы чишмәсе дип, авыл урыны Сугышлы тавы дип йөртелә. 2016 елдан башлап, Энҗа Пахаррасы белән Сугышлы турында истәлекләр эзләп, якын тирә авылларда Бүгелмә шәһәрендә булдык. Газинур Гафиятуллинның тормыш иптәше Гыйлмури апа һәм малайы Әнвәр абыйның Бүгелмәдә яшәгәнен белеп, алар белән аралаша башладык. Район башлыгы Марсель Зөфәр улы ярдәме белән 2018 елның 3 январында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Рашатович Гыйлаҗ җитәкчелегендә Гыйлмури апаны 100 яшьлек юбилей белән котларга бардык. Дамир Рашат улы район башлыгы Марсель Зөфәр улы һәм барлык Азнакай районы халкы исеменнән Гыйлмури апаның иңнәренә ак шәл япты, рәхмәт хаты һәм күчтәнәчләр тапшырды.
Быйыл 1 июль көнне Гази Нурның улы Әнвәр абыйга да 80 яшь тулды. 104 яшы белән баручы Гыйльнур апа исән сау, кызы Римма һәм кияүе мәдәрис тәрбиясендә Бөгелмә шәһәрендә бүгенге көндә дә яши. 1920 елда ярак басуларга барып эшләү авыр булганлыктан 30лап кеше Карамалы елга авылына күчеп утыра. Беренчеләрдән булып Сафиуллин Фазылла, Әхмәдиев, Әхмәтгали, Шафигуллин Мөхтарулла, Сабиров Хайретдин, Сабиров Салих, Сабиров Харис, Фәсхев Кашаплар күчәләр. 1927 елда авылда мәктәп, Азнакай селпысы кибет ача. 1932 елда халык бердәм колхозга керә, аның беренче председателе Гобайдуллин Мутыйк була. Колхозларны иреләндерү политикасы башлангач, 1951 елда Чалтаймас колхозын Кызыл Октябрь колхозына, ягъни Балтачка кушалар. Чалтаймас авыл кешеләре шоферлар Халиуллин Самигулла Халиулла улы, Сабиров Рәин Нәҗип улы 3нче дәрәҗә хезмәт даны орденнан лайык булалар. Рәин абыйның улы полковник Сабиров Ришат Рәин улы Әлмәт шәһәре һәм районы хәрби комиссары булып эшли. Карамалы елга авылына нигез салучыларның берсе 1941 елда колхоз председателе булып эшләгән Шафигуллин Мөхтарулла Шафигулла улының кызы Гыймаева Лена Мөхтарулла кызын белмәгән кеше юк районда. Ул 1985-2008 елларда район ЗАГС бүлеген җитәкләде. Бүгенге көндә туган авылында янып киеп, авылым дип җаната, авыл старостасы булып тора. 1926-27 елларда 20ләп кеше Камышлы күлгә күчәләр. Беренчеләрдән булып Вилданов Рәхмәтулла, Гыйззәтов Мөхтарулла, Мәннәров Сәлам, Закиров Харис, Мөхәрләм Мусалар күченә. 1931 елда колхоз төзелеп, колхозга Фрунзе исемен бирәләр. Беренче председателе Мәсәев Әхмәтхан була. Колхозларны иреләндерү башлангач, Фрунзе колхозын Ленин юлы колхозына, ягъни Туйкага кушалар. Авыл җирлегенең соңгы сугыш ветераны булып бакыйлыкка күчкән Сәлам Фазал Сәлам улы белән Әсхәб Ямал Гыйльман кызы 6 бала тәрбиядә үстерәләр. Кызы Дилбәр бүгенге көндә Туйка авылында яши. Камышлы күлдә Ландыш белән малай Рафаэль яши. Ландыш Фазал кызы туган авылында йорт бетереп, авыл өчен тырышып староста булып тора. Бөтен союз халык иҗаты фестиваль лауреаты үзешчән рәссам Галиев Рәфис абый Җәмил улы бүген шулай ук безнең арабызда юк инде. Аның улы Галиев Равил Рәфис улы Татарстанның ат казанган артисты. Карамалы елга һәм Камышлы күл авыллары Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә куелган һәйкәлләре, авыл күрке булган мәчетләре, авылларның чисталыгы белән районыбызның иң төзек кече авыллары булып торалар. Туйка авылында колхоз 1930 елда төзелә. Колхозга Сталин исемен бирелә. Беренче рәисе Газиз Ганиев була. 1931 елның апрель айында 18 баш умартадан торган умартачылыкка нигез салына. Шул ук 31 елның апрель айында сөтчелек фермасы оештырыла. Беренче сыер савучылар итеп Бүләкова Нахар, Латипова Галия, Мусина Зәкия, Бадыкшанова Гарифа, бузау караучылар итеп Гәрәйшина Хәтимә, Нигъмәтова Кәмилә, Галимова Әсхәб Ямал, Гыймадиева Сырурлар билгеләнә. 1931 елда сарык фермасы оеша, сарыклар сатып алына һәм беренче сарык караучылар Шакирова Гыйльминур, Хыснуллина Гыйздинур, Галимова Камаллар булалар. 1932 елда колхоз 4 дуңгыз сатып алып, дуңгызчылык фермасына нигез сала. Беренче дуңгыз караучылар булып Ганиев Газиз белән Ганива Шәйдә эшли. Колхоз кырларына тракторлар килә башлагач, Сталин исемдәге колхозда беренче буразнаны Хыснуллин Фатихович суза. Узакламый Кәкре елгам туйсыннан тракторлар килә. Аларда Харрасов Шәйхетдин, Шакиров Садретдиннар эшли. 1936 елдан башлап хатын-кызлардан Нигъмәтова Сылу, Фазуллина Камал корыш атларны ярли. 1961 елдан колхоз Ленин юлы исемен йөртә. 1968 елда
Ленин жолы һәм Кызыл Октябрь колхозлары берләштерелеп, үзәге Балтачта колхоз исеме Ленин жолы була. Колхоз председателе булып Ахметшин Җәдит Хади улы сайлана. 1976 елның 6 февралендә Ленин жолы колхозының ачык сайлау җыелышы булып, анда колхозның 9-нчы 5 еллыкта эшләгән эшләренә анализ ясала. Бу 5 еллыкта колхоз бер генә күрсәткечендә үти алмый. Бу җыелыш колхозның 28-нчы председателе итеп Гыйләҗев Илдус Сабир улын сайлады. Илдус Сабир улы бөтен көчен колхоз производствосын күтәреп, уңышны арттырырга куя һәм колхоз елдан-ел уңышлы эшләп, барлык планнарны арттырып үтәүгә ирешә. Дуңгыз караучылар Хыснуллина Миңнегөл Гәрәй кызы почет билгесе ордены, Закирова Зәһә Закир кызы Кызыл байрак ордены, Булатов Петр хезмәттәге батырлык өчен, Сыер саучы Вафина Бибигөл Вафа кызы почет билгесе ордены, Фәйзуллина Тәнзилә Габидулла кызы аеруча хезмәтләре өчен медале, механизаторлар Харрас Пәндәс, Мутыйгулдин Шамил, Гарифуллин Габделмәҗид, Шафиков Хәммәт, Латипов Нәҗип, Зиһаншин Назиман, Гәрәев Әгъдәм, Гайнатуллин Наил һәм башка бик күпләр төрле медальләргә, ВДНХ бүләкләренә лаек булалар. Колхоз идарәсе заман таләпләренә җавап бирерлек, белемле һәм инициативалы кадрлар булдыруын максат итеп куя. Үзләренең фидакар хезмәтләре белән колхоз байлыгын арттыручылар рәтенә баш инженер Убайдуллаев Абдрахман Кадир улын, баш агроном Галиев Альберт Мясар улы, баш ветврач Гайнатуллина Фәһимә Сәбихулла кызы, бригадир Шафиков Хәммәт Салих улы, ферма мөдире Харрасова Инҗе Мәрди кызларын кертмичә һич мөмкин түгел. Күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Илдус Сабир улы ВДНХның көмеш медале, почет билгесе ордены белән бүләкләнә, СССР Министрлар Советы премиясенә, Татарстанның ат калаган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек була. Ул 2018 елның 19 мартында вафат булып, Туйка авылында җирләнде. Бик күп китаплар авторы Мәхмүд Хәсәнов, Рафаил Төхвәтуллин, Хади Такташ премиялары лауреаты, узак еллар җитәкче булып эшләгән Илдус Сабир улы Гыйләҗев истәлегенә Туйка авыл мәдәният йорты диварында 2019 елның 22 январында истәлек тактасы урнаштырылды. Илдус Сабирович Гыйләҗев председатель булып эшләгән чорда производство объектлары белән бер рәттән социаль биналар да төзелде. Мәктәпкә спорт залы белән янкырма, балалар бакчасы, административ бина, культура йорты, медпункт, мәктәпнең укучылар торагы, магазин, булар барысы да Илдус Сабирович эшләгән чорларда төзелгән биналар. 1981-87 елларда колхоз председателе Убайдуллаев Абдрахман Кадир улы, 1987-90 елларда Фәсхетдинов Яхья Наил улы эшләде. Убайдуллаев Абдрахман Кадир улы председатель булып эшләгән чорда авыллар газлаштырылды. 1990 елда Туйка колхозы оеша, 1990 елларда Шәйдуллин Нурлан Нури улы, 93-99 елларда Шәрипов Илдус Фәндәс улы, 1999-2001 елларда Гыйләҗев Илдус Сабир улы колхоз председательләре булып эшлиләр. 2001-2012 елларда колхоз Мөхәммәдияров һәм компания җәмгыятенә кушыла. Ринат Азали улы җитәкче булып эшләгәндә, авыл урамнарына һәм фермаларга асфальт юл салынды, мәчет төзелде. 2012 елда Туйка җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять төзелә, җитәкчесе Гыйльманов Азат була. 2016 елда хуҗалык тарала. Ленар Хөснетдинов, Рәзинә һәм Айдар Бахмановлар, Әдип Зайдуллин, Рафаил Фәйзуллин, Айрат Бахманов, Зәмзәмия Гайфуллина, Рәмзия Зайдуллина, Сәрия Гәрәева, Тәнзилә Сәгыйтова, Светлана һәм Әнфәс Харрасовлар, Рәзинә Шафикова авылыбызның хөрмәтле кешеләре. Шәфкатьлелек һәрберебезнең бурычы. Безнең авылда игелекле гамәлләр генә кылып яшаучы Сәгадәт Сәлман улы Шәйхиев бар. Тракторчы, эретеп ябыштыручы, умартачы булып эшләгәндә дә киңәш, ярдәм сорап килүчеләрнең берсен дә кире какмый. Үтәргә тырышып яшәгән Сәгадәт абый лаеклы ялга чыккач иганәчелек белән дә шөгыльләнә башлый. Инвалидлар марафонына һәр елны 55 килограммнан да ким булмаган фләгә да үз хуҗалыгында җитештерелгән бал алып килә. Шул ук күләмдәге балны Актүбә картлар йортына елга 2 мәртәбә,
бийик жеңүү күнүндө һәм өлкөннөр күнүнө илтә. Бу инде берничә еллар шушылай кабатлана. Быел Сабан туйында Сәгадәт абыйга Азнакай районына 90 ел дигән медаль бирделәр. Беренче Бөтен дөнья сугышына авылыбыздан 83 кеше алына. Бөек Ватан сугышына безнең җирлектән 308 кеше сугышка алынып, 189 сугыш кырларында ятып кала. 119 авылдашыбыз сугыштан исән кайта. Шуларның 4се хатын-кызлар. Бүгенге көндә җирлегебездә сугыш ветераннары калмады. Тыл ветераннары 2 генә. Алар Бахмарва Миңнур Гәрәй кызы һәм Кәлимуллина Нәкия Кәлимулла кызы. Бу тиңе булмаган сугыш тылдагыларга да зур афәтләр алып килә. 1944 елда кар астында калган бөртекләрен җыеп ашаудан септик ангина, ягъни кан сире авыруы белән бер ай эчендә Туйкәдән 104 кешенең гомере өзелә. Шуңа да карамастан, авыл җиңүне якынайту өчен бөтен көчен куеп эшли. Сәхиҗамал Зайдуллина көн сайын май заводына 35-40 килограмм сарык сөте савып тапшыра идек, дип сөйләде. Тимергалиев Садык Әхмәтҗан улы 1914 елда башланган беренче Бөтен дөнья сугышында катнашып, беренче, икенче дәрәҗә Георгиевский крест орденнары белән бүләкләнә. Аның улы Мансур Садыков 1964-76 елларда мәктәптә физкультура һәм хезмәт укыта. 1976 елдан колхозда төзелеш буенча прораб булып эшләде. Килене Нәсимә Гариф кызы 1963-2000 елларда Туйка авылы фельдшер-акушерлык пунктын җитәкләп, югары категорияле фельдшер исемен лаек булды. Латифуллин Шәмсулла Латифулла улы гражданнар сугышында Чапаев дивизиясында Колчакка каршы сугыша. Башыннан ахырына кадәр Бөек Ватан сугышында катнашып, бик күп сугышчан бүләкләргә лаек була. Аның улы Альберт Шәмсулла улы бүгенге көндә Туйка мәчетенең имам хатибы, килене Җавахира Мөхлисулла кызы Татарстанның ат казанган укытучысы. Дәһшәтле 1937 елларда колхоз председателе булып эшләгән Әйүп Җиһангиров Бөек Ватан сугышы кырларында һәлак була. Аның улы Әнсәр Әйүп булы Почет белгесе ордены кавалеры һәм бик күп медальләр иясе. Килене Инҗе Гасим кызы Татарстан Югары Советы президиумының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Уллары югары белем алып, дәрәҗәле урыннарда хезмәт куялар. Инде бүгенге көндә Әнвәр Ансар улы, Әсхәр Ансар улы, Илдар Ансар уллары үзләре оныклар сөяләр. Авыл җирлеге башлыгы Закирова Регина Рамил кызы башлангычы белән 2018 елда Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә куелган һәйкәлгә реставрация ясала башлап, Хәтер оешмасы кеше белән яңартылган һәйкәл 2019 елның маенда ачылды. Элекке һәйкәлдә һәлак булган авылдашларның исемлеге тулы түгел иде. Ветераннар оешмасы кеше белән исемлек яңа баштан барланып, һәлак булганнарның да, исән кайтканнарның да тулы исемлеге шушы һәйкәлгә язып куелды. Районыбызның 90 еллыгы белән бергә район ветераннар оешмасының да 50 еллыгы якындашып килә. Балтач авыл советы җирлегендә ветераннар оешмасы 1972 елның көзендә оештырыла. 1972-84 елларда ветераннар оешмасы рәисе булып, Балтач авылыннан Галиев Мөхтәсимов эшли. 1984-92 елларда Арсланов Илтизар Шагали улы, 1992-94 елларда Нигъмәтов Мөхтәрулла Нигъмәтулла улы, 1994-96 елларда Абдуллин Мирфаяз Мутигулла улы, 1996-2011 елларда Мөхәрләм Фәүзәт Габделсәлам улы, 2011-2015 елларда Латифуллин Альберт Шәмсулла улы эшләде. 2015 елның 3 октябрьннән инде ветераннар оешмасы председателе булып мин Зайдуллин Фаяз Хәбибулла улы эшлим. Альберт Шәмсулла улы оешма рәисе булып эшләгәндә авыл тарихын башлау буенча киң кырлы эш башлап җибәрелде һәм байтак материаллар тупланды.
Бу эш бүгенге көндә дә тукталмый. Эшне авыл тарихы музеенда дәвам итәбез. Бу музейны оештыру идеясе 2016 елда җирле үзидарә отчет җыелышында күтәрелде. 2017 елның 14 ноябрендә без 16 кеше Азнакай төбәкне өйрәнү музеена барып, музей оештыру тәртибе белән танышып кайттык. 2017 елның азагы 2018 елның башында авыл мәчете ремонт өчен бүлеп биргән акчага авыл җирлеге башлыгы Регина Рамил кызы авыл яшьләрен туплап, ремонт эшләрен башкардылар. Һәм бүлмә март аена ремонтланып бетте. 24 апрельдә музей ачылды. 2021 елның 17 февралендә музейларның район конференциясында иң яхшы фонд эшчәнлеге номинациясында безнең авыл тарихи музее беренче урынны алды һәм район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Районда 10 елдан артык үткәрелеп килүче әбиләр чуагы бәйрәменә ныклап әзерләнеп, көзге байлыклар күргәзмәсе конкурсында 2018 һәм 2019 елларда икенче призлы урынны алдык. Кызганычка каршы пандемия булу сәбәпле 2020-2021 елларда бу конкурслар үткәрелмәде. Авылда мәдәният хезмәткәрләре белән берлектә бәрәңге фестивале, чәй фестивале, халыклар дуслыгы кичәсе, кабак бәйрәме, көзге бакча һәм башка бәйрәмнәр үткәрдек. Ветераннарның Зөбәрҗәт ансамблен оештырып, Балтач, Әгерҗе, Мәнәвез, Үсәлле, Сәпәй мәдәният йортлары һәм ветераннары белән төрле кичәләрдә катнаштык. Ансамбль район смотр конкурсында диплом, Йолалар конкурсында 3нче урын, Сәләтлеләр фестивалендә диплом белән бүләкләнде. Берсендә аерып әйтеп булмый. Ансамбль тулы состав белән авылдагы барлык чараларда да актив катнаша. Волонтерлар чакыруы буенча 2 тапкыр Актыба картлар йортына бардык. 2 тапкыр Азнакай санаториенда концерт куйдык. Республика ветераннар советы президиумы оештырган Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел, Татарстан АССР төзелүгә 100 ел республика смотрында катнашып, Республика ветераннар советы президиумының дипломы белән бүләкләндек. Ел сайын ветераннарны бәйрәмнәрдә җиңү көнендә, өлкәннәр көнендә ветераннарны чәй табынына җыеп ял иттерәбез. Туган көннәре белән котлыйбыз. Юбилейлары булганнарны авыл җирлеге башлыгы белән өйләренә барып тәбрик итәбез. Актив тормыш белән яшәп, район ветераннар оешмасының 50 еллык юбилеена үзебездән лаеклы өлеш кертербез дип ышандырабыз. Билгеле, эшләгән эшләребездә район ветераннар оешмасы рәисе Миргасим Ильяс улы Кәримовның, аның командасының ныклы ярдәмен тоябыз. Бик көчле җитәкче ул Миргасим Ильяс улы. Ул һәрберебезгә юл табып, юнәлеш биреп, безне эш белән тәэмин итеп тора. Ярдәмчеләре Илүзә Миргасимова, Рима Валиуллина һәр вакыт безгә ярдәм кулы сузарга әзер. Бик мөлаим кешеләр һәм бик эшчән кешеләр алар. Рәхмәт аларга. Әйткәнчә, быел Туйка авылына нигез салынуга 280 ел. Авыл җирлеге башлыгы Регина Рамил кызы Закирова шушы зур датаны зурлап билгеләп үтү өчен бөтен көчен салды. Район башлыгы Марсель Зөфәр улы, аның урынбасары Роза Алмасовна, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Рашат улы хуплавы һәм ярдәм белән бу бәйрәмне авыл сабантуе 3 июль көнне үткәрергә рөхсәт алды. Билгеле, зур оештыру эшләре алып барылды. Дамир Рашатович, район культура бүлеге җитәкчеләре авыл активы белән даими очрашып торып, үзләренең киңәшләре белән ярдәм итеп тордылар. Авыл активы бик нәтиҗәле эшләде һәм бәйрәм бик күңелле генә үтте. Моның өчен район җитәкчелегенә, район мәдәният идарәсенә бик зур рәхмәт. Районның 90 еллыгын, район ветераннар оешмасының 50 еллыгын оешкан төстә үткәрде. Барыбыз да бердәм булыйк. Илебез күге тыныч булсын, барыбыз да сәламәт булыйк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Чәчәкләр чәчәккә үрелә, күңелләр күңелне чакыра. Ә безнең күңелләр сезне зәңгәр экраннар каршына дәшә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Бу елгы җәй төрле вакыйгаларга, бәйрәмнәргә бай булды. Шушы бәйрәмнәрнең иң матуры, кеше гомерен бизәп торучы, ул юбилейлар, туган көннәр. Бүгенге көннең туган көн ияләрен чын ихластан бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Алда яңгыраячак җырыбыз сезгә бүгенге көннең бүләге булып барып ирешсен иде. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Алтында син безгә якында син, яратабыз сине кадерлем. Яшәле бәгърем балкып җирдә, син дип тибә минем йөрәгем. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Изге теләк бәхет юлыйм сиңа, тормышларың булсын түгәрәк. Бергә исәнлектә гомер итик, син бит безгә һәр вакыт кирәк. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Тапшыруыбызга килгән котлау хатын сезнең игътибарга җиткерәбез. 18 август көнне Азнакайда яшәүче газиз кешебез, яраткан кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз Ганиев Мөдәрис Мөҗип улына 80 яшь тулды. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә ихлас күңелдән сине күркәм юбилеең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, тырыш һәм юмарт, ярдәмчел әтиебез, бәхетле һәм сәламәт бул. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез, горурланырлык әти һәм ирсин. Син тормыш авырлыкларын җиңеп, сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Безне, балаларыңны һәм оныкларыңны хезмәт сөяргә өйрәттең. Кайчак таләпчән, кирәк чакта кырыста була белдең. Ләкин һәр чак туры сүзле, гадел, йомшак күңелле, ылы йөрәкле, мәрхәмәтле, ярдәмчел булып калдың.
Безгә биргән яхшы тәрбияң өчен мең рәхмәт сиңа. Дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, туганнарың, дусларың белән бергә гомер кичерүең сине ифрат зур бәхетле итә. Әти, сиңа ныклы сәламәтлек, язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын, бәхетле, шатлыклы гомер бирсен иде Ходай Тәгалә. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Әниебез белән тигезлектә, бер-берегезгә куаныч булып, терәк булып, безне сөендереп, озын, озак яшәгез. Киләчәктә дә тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, балаларыңның, туганнарыңның игелеген күреп, кадер-хөрмәткә төренеп, елларга бирешмичә, бәхетле, озын гомер итүеңне телибез. 80 яшь ул әле картлык түгел. Ак бәхетләр кунса да чәчләргә, Аллаһ безгә гомер бүләк иткән иман белән кирәк яшәргә. Оныт әле сагышларны, елмай әле күбрәк. Бирелмә төшенкелеккә, бездән сиңа шул теләк. Әле тагы бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән беребез, син әле безгә бик тә кирәк. Сине яратып, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, кияүең, киленең, оныкларың котлады. Хөрмәтле Мөдәррис абый, шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Алда яңгыраячак җыр сезнең бәйрәмне тагын да ямьләндереп җибәрсен. Isken nazlı jiller bize rahmet
жаным, бірге ақырғаша. Құдай сені менен алмасын. Яшьлек жаным, бірге ақырғаша. Құдай сені менен алмасын. Құдай сені менен алмасын. Құдай бізді өзі сақласын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин Эльмира Шәрифуллина сезгә алда бәхетле гомерләр теләп саубуллашам. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стиль, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, в 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.